Фәндәс әфәнде, менә Татарстанда президент сайлаулары алдыннан инде праймериз дип әйтәләр инде, менә шундый праймериз сайлаулары узачак инде. Сез менә элекке депутат буларак инде, галим буларак, эшлекле буларак, сәясәтче буларак нинди фикердә торасыз? Мондый праймеризлар кирәкме безгә Татарстан җиренә? Иң беренче ул сүз кирәк түгел. Хәзерге заманда кайбер оешмалар, шовинистик оешмалар бик зур көрәш алып баралар татар телен бетерергә, рус телен сакларга, рус телен дип. Праймериз дигән сүзне мин нәрсә икәнен аңламыйм. Оның бәлки ярмарка дигән сүзгә якынрактыр ул. Менә шул ярмарка дип атасак, дөресрәк булыр, чыннан да аңа туры килә. Аның мәгънәсен мин бик шулай күз алдына китерсәм дә бик урынлы дип санамыйм. Президентлыкка кандидатларны күрсәтү, ул халык белән нык элемтәдә, халык белән бергә эшли торган, халык алдында бик абруйлы оешмалар тарафыннан кабул ителергә тиеш, тәкъдим ителергә тиеш дип уйлыйм. Ә монда төрле исемнәре күп, исемнәре ялтыравыклы төрле оешмалар, әмма халык аларны ишетеп тә белми торган. Алар тәкъдим итү, бу чыннан да аларны ярмарка әйләндерә. Бу практиканы мин дөрес дип санамыйм. Ә мин аның төп идеясын гына яклыйм, әйтәм бит, менә тагын кабатлап әйтәм. Әгәр президентлыкка кандидатны төрле зур халык алдында абруйлы, билгеле, халыкка хөрмәтле төрле оешмалар, төрле шәһәрнең менә шәһәрләрнең советлары, район советлары, шулар тарафыннан әкренләп астан киңәшеп, шулай үткәрелә торган булса, алай булса нормаль булыр иде. Сез менә шушы тәкъдимне инде алдан сайлау Алдан сайлауны билгеле итү, халыкның аңына сеңдереп бару. Тагын нәрсә миңа анда ошап җитмәде. Безгә әле Татарстанда безнең җитәкчебезнең исемен, республиканың дәүләти җитәкчелек исемен үзгәртеп, аның чиновник дәрәҗәсенә төшерү турында әле һаман кайнар фикерләр бар. Президент исемен бетерү. Аны бетереп, бер гади бер чиновникны әйтеп куеп, аның дәүләти дәрәҗәсен төшерү. Әмма менә бу ярмаркада ултырды, бер сүз дә әйтелмәде. Анда минемчә куелырга тиеш иде. Ничә кандидат күрсәтсә дә үзен, аны күрсәтсәләр дә иң беренче шул таләп булырга тиеш иде. Син Татарстанда президент исемен саклап калырга көрәшергә җыенасыңмы? Ул идеяны, президент исемен бетерү идеясын син хоплыйсыңмы, әллә син аны кире кагасыңмы? Ни көчеңне куярсың Татарстанны Татарстан итеп калдыру өчен? Аның башында президентны калдыру өчен нәрсә куярга уйлыйсың дигән сорау куелырга тиеш иде. Ул утырышта, ул ярминкәдә. Һәм аңарга җавап ишетелергә тиеш иде. Һәм ул җавап халыкка җиткерергә тиеш иде. Менә шунысы минем инде соңгы буя. Менә монда 1000 ничә генә кеше катнаша инде, күп кешеләр түгел инде, алар нидә чынлап та менә Россиядә беренче тапкыр шундый сайлау праймериз уздырыла диләр инде. Менә саны ярминкә дип атадыгыз инде. Ул 1000 кешене кем сайлап җибәргән? Каян килгән? Кемнәр алар? 1000 кеше. 1000 кеше номенклатурамы? 1000 кеше ул безнең хуҗалармы? Безнең хуҗа тирәсендә кешеләрме? Байлармы, олигархлармы? Әллә алар сыер савучылар, трактористлар, укытучылар, врачлармы? Төзүчеләрме? Ташны ташка куеп, бетончылар. Шулармы? Кемнәр? Анда ветераннармы? Мин аларны белмим. Менә алар каян җыелган? Кем җыйган аларны? Менә шуннан да тора. Әгәр ул 1000 кешене менә шул мин әйткәнчә төрле оешмалардан, төрле шәһәрләрнең советыннан, халыктан сорап җыелган булса, ул чакта ул аны ярминкә дип әйтеп түгел, аны сайлауның беренче адымы дип әйтеп булыр иде. Фәндәс әфәнде, менә сез депутат булып торган чорларда Милли университет мәсьәләсен күтәргән депутатларның берсе. Әмма ләкин менә инде мөстәкыйльлек турында декларация кабул итүнең 25 еллыгы якынлашып килгәндә дә татарларның милли университеты юк. Бу безнең иң зур хурлыгыбызның берсе. Университет идеясы мен тәкъдим итүенә түгел, минем тәкъдим белән аны үткәрде югары совет. Исемләп тавыш бирү белән, ул да көчкә генә үтте. Минем тәкъдим белән үтте 1994 елның 20 июль көнне. Университетлар дәүләт милли университетын 1995 елда дип ачып җибәргән. Аңа икенче көнне ул карарны тормышка ашырырга тотынды Мөхәммәд Галәмович Сабиров мәрхүм. Ул идеяны яклап чыкты Казан дәүләт университетының ректоры Юрий Геннадьевич Коноплев. Һәм ул бушлай үзенең базасында 5 ел укытырга риза булды, әзер булды. Аның базасында башка чыгарганчы, үзегезнең базаны төзегәнче.
Әмма Мөхәммәд Сабиров киткәч, ул идея сүндерелде һәм бетте. Дөньяда булмаган хәл, кайсы бер халыкның җитәкче даирәләре үзенең милли университетын булдырырга теләмәү, дөньяда башка андый мисал юк. Бу безнең татардан бердән бер мисал, бу безнең халкыбызның хорлыгы.